Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иқраул Кур'ан, вагъмалу бих". Коръан укыгыз һәм Коръан белән гамәл кылыгыз, Коръан белән яшәгез. "Вала таҗфу анһ, вала тагълу фих". Һәм Коръанга салкын карамагыз, ягъни гафил булмагыз Коръанга. Һәм шулай ук Коръанга карата артыклыкка китмәгез, ягъни артыклык ягына артыклыкка таба шикләрне узмагыз. ولا تأكلوا به ولا تستكثروا به. Һәм шулай ук Коръан белән кеше малын ашамагыз. Һәм Коръан белән үзегезне байытмагыз. Коръан белән үзегезнең малыгызны арттырмагыз. Беренче әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: Коръан белән гамәл кылыгыз һәм Коръанга карата салкын булмагыз. Ягъни Коръанга карата гафил булмагыз. Вайымсыз булмагыз. Бу сүзләрнең мәгънәсе, ягъни Коръанга салкын карау, Коръанга карата вайымсыз булу, ул да булса беренче Коръанны укымау бөтенләй. Коръанны укымау, ятламау. Икенчесе аның мәгънәсен аңламау. Ягъни Коръанны укып, аның мәгънәсен аңларга тырышмау. Бу да Коръанга салкын карау. Өченчесе аның белән гамәл кылмау. Коръан белән гамәл кылмау һәм Коръан белән яшәмәү. Һәм дүртенче, шушы Коръанны, Аллаһның китабын, андагы булган хөкемнәрне, андагы булган кагыйдәләрне үзеңә алмау. Ягъни Коръанны үзеңә судья итеп алмау. Ягъни үзеңне синең бер каршылыклар, ниндидер мәсьәләләр килеп чыга икән тормышында, иң беренче кеше бу сорауларны, бу мәсьәләләрне кайтарырга тиеш кая? Аллаһның китабына. Аллаһның китабына аның белән хөкем кылырга тиеш. Аллаһның китабы белән хөкем кылырга тиеш. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтте: шулай Коръанга карата артыклылык күрсәтмәгез. Артыклылык күрсәтү, ягъни гел Коръан гына уку. Гел Коръан гына уку. Көннәр буе Коръан уку, башка нәрсәләрне калдырып. Өченчесе әйтте: Коръан белән кеше малын ашамагыз диде. Менә бүген акча өчен каядыр барып Коръан укучылар. Я инде мәчетләрдә утырып, кеше килеп, кеше акча биргәч, шушы кешеләргә акча биргән өчен Коръан укучылар. Менә бу хадис сезнең турыда түгел микән? Вала такулу бих. Коръан белән кеше малын ашамагыз. Коръан белән кеше малын ашамагыз. Вала тастаксиру бих. Һәм Коръан белән үзегезне байытмагыз. Коръан белән үзегезне байытмагыз. Менә бу сүзләр сезнең турыда түгел микән? Бүгенге көндә әгәр дә игътибар белән карасак, кеше бирә дигән акча бирә һәм шушы акча биргәннән соң һәм андагы утыручы кеше аңа Коръан укый башлый. Я инде кемдер булса, ниндидер Коръан ашына чакыралар һәм аңа акча бирәләр һәм ул аларга Коръан укый башлый. Менә бу сүзләр сезнең турыда түгел микән? Һәм бу мәчеттә утыручылар, акча биргәч Коръан укучылар, менә бу сүзләр сезнең турыда түгел микән? Беренчедән, бу гамәл, сез эшләгән гамәл бидагат. Чөнки Пәйгамбәрбез алай эшләмәде. Сахабалар алай эшләмәде. Әйе, мин аңлыйм, бәлки мәчетнең акчасы юктыр, бәлки акча кирәктер, авыр хәлдер. Пәйгамбәрбез вакытында әллә авырлыклар булмадымы? Пәйгамбәрбез вакытында әллә барысы да бай идеме? Атналар буе Пәйгамбәрбезнең өендә шырпы янмады, ут янмады. Абу Бакр, Умар ашарларына булмады. Шундый вакытлары булды. Әллә Абу Бакр һәм Умар мәчет кырына, ишек төбенә урындык куеп, кешеләрдән акча җыеп, аларга Коръан укып утырдылармы? Юк, утырмадылар. Ягъни бу эшләгән, сез эшләгән гамәлне Пәйгамбәрбез, аның сахабалары эшләмәде. Монысы беренче, бу бидагат. Диндә мондый нәрсә юк. Икенчесе, менә бу Пәйгамбәрбезнең хадисе. Пәйгамбәрбез әйтте: Коръан белән кеше малын ашамагыз диде һәм Коръан белән үзегезне байытмагыз диде. Ярар, кеше килә, кешенең мәчеткә килеп хәер бирүендә бернинди начар гамәл юк. Бу яхшы гамәл. Кеше килеп Аллаһның йортына хәер садака бирә. Бу яхшы гамәл. Нигә соң аңа Коръан укырга? Нигә соң аңа Коръан укырга? Мондый гамәлне сез каян алдыгыз? Нигә сез аңа әйтмисез:
Ya абый, ya апа, менә сал шунда акчаңны мәчкә, аера Аллаһ кабул кылсын. Хәзер инде утыр да Аллаһтан сора, үзеңә нәрсә кирәк. Үзеңә кулларыңны күтәр дәген, Аллаһтан сора нәрсә кирәк. Дуа кыл Аллаһка. Әйт, менә саулык, сәламәтлек бир, туры юлга бастыр дип. Аллаһ бит ишетүче. Аллаһ бит дуаларга җавап бирүче. Бәлки Аллаһ синең дуаңа җавап бирер, ә минекенә җавап бирмәс. Син каян беләсең, син менә бүген кул күтәреп аңа дуа кыласың. Син каян беләсең, Аллаһ синең дуаңа җавап бирәме, юкмы? Нигә син үзенә соратмыйсыз? Нигә син аңлатмыйсыз? Аллаһка дуа белән эндәшү өчен ниндидер мулла кирәк түгел, ниндидер бабай кирәк түгел, кемгәдер барырга кирәк түгел. Аллаһ гел синең янында янәшәдә ишетүче, күрүче. Менә син яхшы гамәл эшләдең, менә син садака салдың. Менә хәзер күтәр дә кулыңны, Аллаһтан сора үзенең хаҗәтләреңне. Аллаһтан сора, Аллаһ җавап бирәчәк. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйтте, Коръән белән кеше малын ашамагыз диде, һәм Коръән белән үзегезне, малыгызны арттырмагыз, үзегезгә мал җыймагыз диде.